Татар театры сәнгатенең алтын фондына кергән ике пьесада бош рольләр махсус аның өчен дип иҗат ителә. Беренчесе Нәкый Исәнбәтнең Миркәй белән Айсылу спектаклендә Айсылу, икенчесе Ркаил Зайдулланың Үлеп яратсында Мөхлисә роле. Сүзнең Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Дания Нуруллина турында барганын аңлагансыздыр. Узып киткән ел аның юбилей елы иде. Шул уңайдан сәнгать кешеләренең гадәттә иҗат кичәләре үткәрелә, ә Камал театрында бераз үзгәрәк юбилей катнашындагы спектакль күрсәтелә. Дания Нуруллинага багышланган спектакльле кичәдән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Камал театрындагы һәр спектакль Дания Нуруллинаның ягымлы тавышын ишетүдән башлана. Аның өчен театр ул гыйбрәт алу урыны. Ул яшьлек хыялын чынга ашырган тылсым дөньясы да, милләткә хезмәттә йөздергән идел йортта. Яш килде героинларын ойнayındı, лирик героинлары шундай. Менә хәзер аңа 75 тулда ниһаят. Һәм әйтергә кирәк, ул хәзер безнең өлкән артистлар арасында иң театрга кирәкле кеше. Аның амплуасы шиксез. Менә ул яшь чакта героинлар уйнады. Аннан җиңелгенә каршыкларга кирип китте. Хатыннарга кирип китте, хәзер әбиләрен дә уйный, сатирада да уйный ала, фарс булса фарста да уйный ала, драма булса драмада, трагедия булса трагедия уйный ала торган актриса. Ул рәхәтләнеп театрда эшли торган. Шулай дигән Әсфан. Минем консерватория бетереп, җырчы булу өмитем. Синең тау инженерлыгына ирешү теләгем. Галиәскәр Камал исемендәге театр сәхнәсенә яшүсмер Дания беренче тапкыр 1964 елда чыга. Әлбәттә, 57 ел рәттән эшләгән актрисаның рольләре аз булмый. Нәрсә җыелдыгыз? Нәрсә кирәк сезгә? Ир белән хатын арасында нәрсә булмас? Үпкәләшербез дә, татулашырбыз да. Нәрсә? Фронттагы иренә хыянәт иткән Әпипә нәкъ тормыштагыча үзен аклап маташа. Бу инде артык тыйнак Дания Нурлы түгел. Күрсә Станиславский да ышаныр иде. Әпипә дип торып яши, хәзер бездән булмый дип көнләшәсезме? Рольләрне артистлар сайламый, режиссер карары белән хәл ителә. Марселяга Сәлимҗанов актрисаның киң планлы амплуасын яхшы аңлый. Кайбер спектакльләрдә Дания Нуруллина үз язмышын яшәгән очракларда була. Таҗи Гыйззәтнең изге әманәт әсәрендә Наҗиянең әнисе атып үтерелә. Ә тормышта Дания 13 яшендә әнисез кала. Кече энесен атып үтерәләр. Язмыш сынаулары моның белән генә дә бетми. Үлеп яратты спектаклен сәхнәләштерергә җыенганда бердән-бер кызы Айсылу фаҗигале төстә вафат була. Аңа исемне спектакльдәге героиня хөрмәтенә сайлап куйган була. Гомер буе янәшә. План үтәргә дип юлсыз салкын клублы авылларга да бергә баралар. Гастрольләрдә әрҗә эшләрендә дә йоклап үсә Айсылу. Иң газиз кешесез калу Мөхлисә роленнән баш тартуга этәрүе дә аңлашыла. Әмма яшьли тормышның ачысын төшесен күргән актриса тәвәккәлли. Үлеп яратты спектаклен еламыйча карап булмый. Бик җаваплы, җитди роль. Ә югыйсә кемгә генә мөрәҗәгать итсәң дә, аны гел елмаючан, мөлаем, нурлы йөзле диләр. Минем мәрхүм кәймәнием әйтәдер. Менә син Данияга кара. Менә ул гел елмая, гел көлә. Син генә ул гел турсаеп йөрисең дип әйтәдер. Нишлисең бит инде? Күрәсең, менә дөньяны шулай кабул итә инде ул. Кешеләрне ярата. Никадәр авыр кайгы хәсрәтләр күрсә дә, Аллага шөкер, кеше булып кала алды. Үзенә хыянәт итмәде, үзенә тугрылыклы булып калды. Аны күрү һәр вакыт минем өчен бик зур шатлык.
Кайда гына эшләсә дә, кем белән генә очрашса да, шатлык китерә торган актрисаның ярты гасырдан артык хезмәте быел хөкүмәт тарафыннан да лаеклы бәяләнде. Быел, Аллаға шөкер, бик сөйенішле ел булды минем өчен. Яз көне апрель айында миңа бик шагыйрыбыз Габдулла Тукай премиясе бирелде. Ул да зур бүләк булды минем иҗат юлыма, иҗат эшләремә. Аллаға шөкер, инде менә хәзер юбилеем да килеп җитте. Яшемне яшермим, 75 яшь миңа, Аллаға шөкер. Әле шулай яшәргә насип булсын, Алла бирсә. Яңа рольләр көтәм әле уйнарга. Нәкъ шул теләкләрне юбилее уңайыннан тәбрикләргә килгән дәүләт эшлеклеләре, әдәбият сәнгать әһелләре, иҗатташ дуслары да әйтте. Кайламаса шунда ут уйната. Бу яшәве Дания Нурлының. Ә кичә ахырында тамашачыларга Дания Нуруллина тарафыннан аерым бер фәлсәфи мәгънә салып уйнаган «Сөйәсеңме, сөймисеңме» спектакле күрсәтелде. Мин? Син? Кем булсын инде мин булмыйча тәүбә әстәгъфирулла. Куркытмалы. Дания Нуруллина Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясендә дә үз кеше. Яшь алып баручыларга сөйләм осталыгы буенча киңәшләр бирә. Татарстан дәүләт радиосының «Мин әтине өйрәтәм» күп серияле радиоспектаклендә катнаша. Дания Нуруллинаның китап нәшрияты белән берлектә яздырган аудио китаплары да бәһаләп бетергесез милли хәзинә. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.